Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Язның бер көне елны туйдыра, Азнакай районында бердәм булып сабан культураларын чәчүгә керештеләр. Урманнарны яңарту башланды. Татарстанда урман культуралары сезоны ачылды. Осталыкка имтихан. Балалар рәсем ясый 15-нче республика конкурсы дәвам итә. Буада халыклар дуслыгы йорты ачылды. Тантанада Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Биредә Татарстан халыклары ассамблеясе президиумының зона утырышында уздырды. Халыклар дуслыгы йорты мәдәни үсеш үзәге базасында эшли. Вокал, бию, сынлы сәнгать белән шөгыльләнергә мөмкин. Буа районында 30 милләт вәкиле яши, күпчелеге татарлар, руслар, чуашлар. Халыклар ассамблеясе 246 милли мәдәни иҗтимагый оешманы берләштерә. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, төп бурычларның берсе уртак эшкә яшьләрне активрак җәлеп итү. Татарстан халыклары ассамблеясе президиумының чираттагы утырышы Зәйдә узачак. Анда яңача эш формалары турында фикер алышырга җыеналар. Очень интересные доклады, новые формы работы, которые мы увидели, услышали. Я думаю, будут взяты на вооружение представителями районов нашей республики. Урманнарны саклау уртак эш. Татарстанда урман культуралары сезоны ачылды. Муниципалитетларда да агачлар утыртуга керештеләр. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта хәбәр иттеләр. 8 майда республикада Хәтер бакчасы дигән халыкара акция узачак. Бу көнне Татарстаннан Бөек Ватан сугышында катнашып, яу кырында ятып калган 350 мең сугышчы истәлегенә үсентеләр утырту күздә тотыла. Быел республикада барлыгы 7 мең гектардан артык мәйданда урманнарны яңарту эшләрен башкарырга планлаштыралар. Урман культуралары эшләрен башкару өчен бездә чараларда ресурслар да җитәрлек. Урман хуҗалыгы техникасы да, запас ягулык майлау материаллары да, сыйфатлы утырту материаллары да һәм югары квалификацияләре белгечләр дә бар. Казан аэропортының медицина пунктында пассажирларга һәм инфраструктурага хезмәт күрсәтүчеләргә ковидка каршы прививка ясатуны оештырдылар. Аларга Спутник В вакцинасы кертелде. Аэропортта эшләүчеләр ковид йогышын ияртүдә куркыныч төркемгә керә. Алар пандемия башланганнан бирле чит илләрдән кайтучы ватандашларыбызга, чит ил туристларына хезмәт күрсәтә. Роспотребнадзор таләпләрен тиешенчә үтәсәләр дә, вакытында прививка ясату мөһим. Аэропортның йөзләп хезмәткәре прививка ясатырга өлгергән. Табиблар аларның сәламәтлеге торышын даими күзәтеп тора. Икенче вакцина тагын 3 атнадан соң билгеләнгән. Әширмешән районының Лашман авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Габдулла Мөхәммәтшин ковидка каршы прививка ясаткан. 96 яшьлек ветеран вакцинаны җиңел кичерә, үзен әйбәт хис итә. Мәрхәмәтле йөрәк комплекслы үзәгендә белгечләр ковид йогышыннан ничек сакланырга дигән темага әңгәмәләр үткәрә. Нәтиҗәсе күз алдында. Өлкәннәр арасында вакцина ясатырга теләүчеләр саны арткан. Татарстанда хәрби хезмәткә язгы чакырылыш дәвам итә. Кораллы көчләр сафларын тагын 3 меңнән артык солдат тулыландырырга тиеш. Ковид йогышына бәйле чикләүләр сәбәпле медицина комиссиясен узу тәртибе үзгәрде. Призывниклар ковидка тест уза, теләүчеләргә прививка ясала. Бу президентлар өчен көн киеренке башланды. Барысына да өлгерергә, медицина тикшерү узарга, документларга ачыклык кертергә кирәк. Тиздән алар армия хезмәтенә китәчәк. Осенью 2020 года мне пришла повестка. 2020 елның көзендә повестка килде. Шоферлыкка укырга тәкъдим иттеләр. 4 ай Чисайда укыдым. Хәзер беренчеләрдән булып армиягә китәргә әзер. Кайбер егетләр армиягә ныклап әзерләнгән, алдан ук хәрби белгечлек алган. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның күбесе югары белемле. Он мне позвонил, мама говорит, у меня, говорит, повестка.
Улым миңа шалтыратып, мин повестка алдым инде диде. Үзе хәрби комиссариатка китте. Медкомиссия узды. Хәрби хезмәткә теләп бара. Ата-аналар президентларны затканчы тиешле таләпләрне үтәп, уллары янында кала. Хәзер медицина комиссиясе таләпләре дә катгыйланган. За 3-4 дня до отправки на сборный пункт проходит. Хәрби комиссия вакытында хәрби хезмәткә чакырылучылар ковидка тест уза. Җыелу пунктына килгәч, кабат тест ясала. Казан егетләре нигездә Самара, Саратов, Архангельск өлкәләрендә хезмәт итәчәк. Татарстаннан 3000 призывник хәрби хезмәткә чакырыла. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Айрат Хаимов, Татарстан яңалыклары. Республиканың иң күп ашлык үстерүче төбәкләренең берсе Азнакай районында чәчүгә керештеләр. Изге эш электән килгән матур гадәт белән башланып китте. Тулырак алдагы язмада. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e küldürler çıkan salavat şerifler her daim barıp dursa idi. Таллы бүләк кооперативы басуында изге дуга укылгач, авыл аксакаллары, игенчеләр теләкләр теләп, буразналар буйлап йомырка тәгәрәтте. Электән килгән күркәм гадәт бу. Бөртекләр вакытында шытып чыксын да, игеннәр күкрәп үссен, башаклар мул булсын. Арпасыча башлıyoruz şimdi. Главный şuşadımlar şıratkençe değil mi? Ben barbarda ruhlarını salıp kaldırgalıyız. Çeşitlerine. Главный yıllar yoksa kesin. Ömürler yoksa. Изге эшкә керешкәнче, авыл хуҗалыгы оешмалары, җирле үзидарә җитәкчеләре, белгечләр, механизаторлар кыр эшләренә әзерлекнең торышын бәяләде. Чәчүгә ныклап әзерләнгәннәр. Техника көйләнгән, җитәрлек күләмдә ашрама кайтарылган, механизаторлар һөнәр училищесында укучы, белгечләр исәбенә тулыланган. Şuşa bıratma içinde indi toplandırу işlerin tamamlarga gerek. Aşlamalarımız var. Onu indi toplandırıp, seyilki bilen kırtıp tırmalarga gerek. Hem indi bütün hocalıklarga, bütün fermerlarga, investorlarga borç koyuldu. Bugünkü günde mine arpa şeşe başlarga. Onun için bütün eybiri de var. Traktörler de hazır, mekanizatorlarının da keyifleri yaxşı, seminarlarımız da var alıngan. Vaqtında dürüst ittirib, orunlarda işini uyushtirga kerak. Ertangi 5-тән башлап, tungi 10-га, 11-га хәтле. Быелгы яз үзенчәлекле. Кышын кар күп яуса да, тиз арада эреде. Орлыкларны дымлы туфракка күмдерү өчен эшне кызу тотарга кирәк. Һәр бер сәгате санаулы. Халык юкка гына әйтмәгән битеннән язын бер көн елны туйдыра дип. Шуның өчен шушы таләпләрне үтәгән чиракта Азнакай үзенең еллык республика тоткан орнын тәэмин итә алачак. Халыкның булай мин әйтәм, күңеле көр, механизаторлар орыннарда күп кенә ремонт эшләре башкарылган, яңа техникалар алганнар, ашламалар кайткан. Азнакай хуҗалыкларында арпа чәчәләр, игенчеләр иртә таңнан алып, төнгә кадәр кырда. Максатлары 9 май биек җыю көненә чәчүне тәмамлау. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең республика филиалы лабораториясендә кырткычларга каршы көрәштә биологик препаратларны куллану буенча күп кенә тәҗрибә үткәрелә. Лаборатория хезмәткәрләре районнарда белгечләрне үсемлекләрне саклауның иң нәтиҗәле ысуллары белән таныштыра. Үсемлекчелектә кырткычларга каршы химик чаралар куллануга алмашка биологик препаратлар килә. Әсрар Фәхретдинов, тәҗрибәле умартачы, кырткычларга каршы көрәшүнең яңа алымнары белән кызыксына. Ул вредителләр уничтожать итмичә инде. Булмый алар белән көрәшмичә никак булмый. Шундый белән инде. Алар белән көрәшмәсәк инде безнең урожайныслары бик аз була. Энтамофаг препараты электән үк билгеле. Татарстанда ул узган гасырда ук барлыкка килгән, тик әллә ни кулланыш тапмаган. Үзәк белгечләре күптән онытылган бу препаратны кабат куллану ягында. Вот мы сейчас начали восстанавливать. Хәзер без бу эшне яңадан торгызырга булдык. Бүгенге көндә үзебездә 6 төр энтомофаг ясыйбыз. Аларның өстенлекләре бик күп. Беренчедән, алар табигатьтә бар. Ләкин кышны авыр чыгулары сәбәпле без аларны лаборатор шартларда үстерәбез. Икенчедән, химик препаратлар күп кулланылган җирләрдә алар булмый. Ягъни алар химия аз булган җирләрдә генә була. Әлеге препарат агулы химикатлар куллануына киметергә ярдәм итә. Чөнки соңгылары үсемлекләр өчен түгел, файдалы бөҗәкләр, бирәктә бал кортлары, шулай ук авыл хуҗалыгы терлекләре кешеләр өчен дә зыянлы. Энтомофаглар куллану экологик яктан чиста азык-төлек продуктлары алуда беренче алым.
Если, например, мы у себя на участке хотим получать... Әгәр без үз бакчабызда кортсыз алмалар, борчак үстерергә телибез икән, шушы трихограммаларны чыгарга була. Ул кечкенә күбәләк, паразит семьялыгына керә. Табигатьтә 5 көн генә яшәсә дә, шул вакыт аралыгында күп кенә зыянлы бөҗәкләрне юк итүгә сәләтле. Инде ярты гасырга якын халыкның үзәгенә үткән Колорадо көңгезенә каршы бөҗәк үстергәннәр. Кандал сыман подизос бөҗәге көңгез белән туклана. Җәй көнне Америкадан кайтарылган әлеге бөҗәкләрне безнең климат шартларында бәрәңге кишәрлекләрендә сынап карарга җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Балалар рәсем ясый дип исемләнгән 15-нче республика конкурсы дәвам итә. Иҗади бәйгене Мәгариф һәм фән министрлыгы, ЮХИДИ идарәсе, Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе, Бердәм Россия партиясе ярдәмендә безнең телерадиокомпания үткәрә. Алабуганың яшь рәссамнары кайсы темаларны ничек сурәтли? Бөек рәссам Иван Шишкинның яшь якташлары традицияләрен ничек дәвам итә? Шәһәр, авыл мәктәпләре укучылары конкурска актив кушылган. Казан федераль университетының Алабуга филиалы институты каршындагы мәктәп укучылары да конкурска үз рәсемнәрен тәкъдим итә. Конечно же, стараются. Һәр катнашучының рәсем ясау буенча үз техникасы, эш тематикасы, сурәткә төшерүгә үз карашы бар. Кем рәсемне яхшырак ясый? Сыйныфлар арасында да үзләренчә ярыш бара. Ә иң яхшы әсәрләр район этабына тәкъдим ителә. Хәтта республика финалына да чыгарга мөмкин. Я рисую Россию. Россия — это наша родина, место, где мы живем, природа, наш край. Нарисовал свою родину, флаг России, землю. Үз рәсемеңне ясап, конкурста катнашу өчен вакыт бар әле. Республика акциясын оештыручылар җиңүчеләргә призлар һәм бүләкләр әзерли инде. Аларның исемнәре 12 июньдә Казанда Россия көнендә яңгыраячак. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Бизәнү әйберләре, картиналардан алып агач уенчыклар һәм элеккеге сәүдәгәрләр шәһәре символларына кадәр. Алабугада беренче тапкыр осталар ярминкәсе ачылды. Шәһәрнең социаль учреждениеләре үз иҗат эшләрен тәкъдим итте. Барлык әйберләр дә кулдан эшләнгән. Сувенирларны ветераннар советы, халыклар дуслыгы йорты кул эшләре осталары һәм һөнәрчеләре, балалар интернатында тәрбияләнүчеләр, картлар йортында яшәүчеләр ясаган. Бу иҗади мөмкинлекләрен ачу, туган як матурлыгын күрсәтү, шәхси бюджетны тулыландыру өчен кулай чара. Осталар ярминкәсе шәһәр халкына гына түгел, ә кунакларга да кирәк диделәр оештыручылар. Бала чакта без барыбыз да рәссамнар идек. 2-3 яшьтән үсмер чакка кадәр һәр бала ниндидер катлаулы композицияләр ясый. Нәрсә күрсә, ишетсә, шуны хәтта исне дә ясый. Тора-бара бу шөгыль бик азларда гына кала. Ә менә сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен бу шөгыль яшәү өчен кирәк. Күптән түгел генә Сәйдәш мәдәни үзәгендә Николай Фешин исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы студиясендә шөгыльләнүче сәламәтлекләре шикләнгән балалар эшләре тәкъдим ителде. Һәм ул язгы кәеф дип аталды. Тулырак Фәннур Хәсәнов репортажында. Һәр рәсем күңел җылылыгын салып эшләнелгән, һәр эш уйландыра, озакка хәтердә кала. Аутизм авыруы турындагы мәгълүматны бөтен дөньяга тарату, җиткерү йөзеннән әлеге күргәзмә һәр елны оештырыла. Бу көннең максаты мондый авырулы кешеләргә ярдәм итү кирәклеген искәртү һәм аларның тормыш дәрәҗәсен күтәрү. Безнең студентлар аңлыйлар, бу көн бер генә булырга тиеш түгел. Шуңа күрә алар һәр шимбә көнне менә бу балаларны каршы алып, безнең сынлы сәнгать училищесында рәсем дәресләрен алып баралар. И менә бүгенге көндә без күрәбез бу матур күргәзмәне 3 ел эчендә эшләнгән эшләр. Безнең балалар 18 кеше укый, алар 7 яшьтән 30-га хәтле. Без аларны барбыр да бала дибез. Мәктәптә укыганда алар белән эшлиләр. Аннан соң алар үскәч, менә 17 яшьтән соң алар башландык булып калалар әйе. Шуңа күрә кайбер әниләр безгә сорау белән килгәндә, сезгә ярыймы менә сезнең училищега керергә? Алар бит ул программаны үтә алмыйлар. Шуңа күрә без менә директор белән сөйләшеп, менә бу студияны ачып җибәрдек. Аларның әниләре белән, әтиләре белән дә сөйләшәбез. Без инде хәзер зур гаилә сыман.
изге эш кылу гадәте һәр кешедә дә бар. Бигрәк тә сәламәтлекләре шикләнгән балалар турында сүз барган вакытта бик күпләрнең теләкләре туа. Николай Иванович Фишин исемендәге сынлы сәнгать училищесы директоры сүзләренә караганда, шәһәребездә изге йөрәкле кешеләр аз түгел. Знаете, с одной стороны, такие мероприятия организовывать, наверное, сложно, с другой стороны, это очень приятно. Беләсезме, мондый күргәзмәләрне оештыру әллә ни авыр түгел, чөнки безнең дусларыбыз бар. Алар булышалар, мәсәлән, Сәйдәш мәдәният үзәге. Алар безгә урын бирде. Әлбәттә, әлеге балалар бүтән төрлеләр, диагнозлар да төрлечә. Шуңа да аларның һәрберсе белән аерым эшләргә кирәк. Баштарак очраклы рәвештә генә эш алып барылган булса, хәзер даими, атнага бер тапкыр программабыз да бар һәм аны катлауландыра барабыз. Соңгы вакытта аерым сәбәпләр аркасында уңайсызлыклар булды. Вакытны бушка уздырмадык, видеоязмалар эшләдек, читтән торып дәресләр бирдек. Әйтергә кирәк, алар белән эшләү кызык һәм мавыктыргыч. Иң мөһиме, безнең студентлар бик активлар. Олылары укуны тәмамлап таралалар, алар урынына яшьләре килә. Изге урын буш тормый. Үзләре яшь булуларына да карамастан, балалар белән бик тиз уртак тел табалар, дуслашалар, балаларның эчке дөньяларын аңлап эш итәләр. Мондый изге эштә әлбәттә һәр кеше дә катнаша, ярдәм кулы суза ала. Безнең балалардан бик күп кеше уңайсызлана. Алар менә шул хәтле яраталар. Менә аларның укучы студентлары да безнең балаларны шул хәтле яраталар. Шул хәтле мәхәббәт аларда. Балалар бүген күргәнсездер, аларны күргәч инде дә кычкырышып кочаклашаларда. Аларга бик зур рәхмәт. Менә мондый балаларны өйрәтергә, шундый картиналар ясарга, шундый рәсемнәр ясарга, ул бик зур эш. Менә бик алар безне онытмыйлар һәр вакыт. Уже 5-нче выставка бу. 5-нче, сез беләсезме, менә күпме хезмәт куярга кирәк. Шул выставкаларны ясарга. Безнең бит балалар төрле диагноз белән монда йөриләр. Алар беркемне дә белмиләр. Бөтен диагнозны, бөтен балага подход табалар. Бөтенесе белән менә эшләтәләр балаларны. Аларның йөрәкләре зур. Бөтенесен сыдыралар үзләренең йөрәкләренә. Бүгенге көндә баласы авыр чиргә юлыкканнар аз түгел. Ата-ана өчен бу бигрәк тә авыр хәл. Казан сынлы сәнгать училищесы студентлары оештырган ярдәм барлык кешеләр өчен зур үрнәк булып тора. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Безнең җырлар сезнең йөрәкләргә. Илһам татар эстрада ансамбленең иҗади концерты шундый исем астында узды. 27 ел дәвамында коллектив төрле яшьтәге тамашачыларны җыеп, үзләренең чыгышлары белән сөендерә, күтәренке кәеф бүләк итә. Бу юлы да кичә зур уңыш белән узды. Бу хакта алдагы материалда. Заман рухына туры килә торган матур һәм тирән эчтәлекле җырлар. Нәкъ шуның өчен тамашачылар Илһам татар эстрада ансамблен бик якын итә. Аларның концертлары үзенчәлекле театральләштерелгән тамаша, режиссура, халык белән җанлы аралашу белән аерылып тора. Коллектив сәхнәдә инде 27 ел чыгыш ясый. Аллаһка шөкер, бүгенге көнгә коллективыбыз ныклы адым белән алга атлыйбыз. Яшьләр килә, шатлыклы, авылларда безнең чыгышларыбыз, әйтергә кирәк, паркларда, шулай ук заводларда да барып чыгабыз. Ансамбльнең Шишма башында Илһам Хисматуллин тора. Быел шәһәрнең сандугачы үзенең 60 яшьлек юбилеен билгели. Иҗади кичә һәр вакыттагыча югары дәрәҗәдә узды. Халык артистларны озак кына сәхнәдән җибәрмәде. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Мөслим районы лицей мәктәбенең төп максаты баланың табигать тарафыннан бирелгән сәләтен үстереп, аны белемле иҗади шәхес итеп тәрбияләү. Шуңа да әлеге белем йорты гел алдынгылар рәтендә. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан алдынгы мәктәпнең эш алымнары белән таныштырыр.
Заманалар үзгәрә. Бүгенге әти-әниләр педагоглар алдына укыту һәм тәрбия эшендә югары таләпләр куя. Баланың сәләтен дөрес юнәлештә үстергәндә ул берничә өлкәдә үзенең талантын күрсәтә ала. Лицейбызда 521 бала укый. Аларның һәрберсе үзенә күрә иҗади һәм сәләтле дип ышандыра директор Лилия Хабибуллина. Нәрсәсе белән үзенчәлекле дип әйткәндә, иң беренче без менә балаларга уңай мөхит тудырабыз. Җирлегебездә гомумән бөтен мәгариф учреждениелары бер төрле зауыклы, һәрберсе үзенчәлекле итеп эшләнелгән. Җитәкче кеше өчен абруй да бик әһәмиятле. Бу җәһәттән Лилия Хабибуллина Мөслимдә генә түгел, республика күләмендә дә танылган җитәкче. Ул ел хатын-кызы бәйгесендә хатын-кыз лидеры номинациясендә җиңүчедә, Мәгариф һәм фән министрлыгының иң яхшы мәктәп директоры грантын отучыда. Без иң беренче чиратта белем сыйфатына әһәмият бирәбез. Һәм инде белем сыйфаты ул безнең елдан-ел күрсәткечләре югары дип әйтик. Быел менә республика предмет олимпиадаларында 20 призлы урыныбыз бар. Бу район күрсәткеченең 63% тәшкил итә. Мәктәп укучылары үзләренең данлыклы якташлары турында да белеп үсә. 3 мәгариф министрының туган ягы Мөслимдә фән һәм гыйлем өлкәсендә дан казанган шәхесләр шактый. Безнең монда төрле шәхесләр урнашкан. Мәсәлән, Шейхелисламов Рәис Фалих улы, Гайфуллин Василий Габдулла улы, Егоров Никон Романович, ул Мөслим районы Яңа Усы авылында дөньяга килә, һәм беренче космонавт Юрий Гагаринның да укытучысы әле ул. Айсулу басып торган коридор түбәсенең йылдызлы күк гөмбәзен хәтерләтүе дә юкка түгел. Ул астрономия дәресе өчен заманча кулланма. Мәсәлән, Сириус йылдызын якынрак күрәсебез килә икән, аның өчен планшетта кушымта аша йылдызны якынрак күреп һәм аның турында мәгълүмат алабыз. Әлеге берсеннән-берсе матур милли киемнәр сатып алынган түгел. Аларны лицей кызлары укытучылары Айгөл Камалетдинова белән бергә технология дәресендә үзләре теккән. Лицейда төрле милләт балалары тел һәм лөгать алмашып укый. Hayırlı gün. İsenmisiniz? Barevdesiz. Barevdesiz hergeli hüyrer. Aromasiz qarindaşlar. Dilberimizin tuğan jirimiz. Milli мәдәният асылы, milli традицияләр уку белән бергә дәресләрдән тыш чаралар аша да сеңдерелә. Мөршидә Җихан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Мөслим районыннан.